Энергетик мәдәният сарайында район газеталарының һәр санын көтеп алалар, шулай ук алар бик теләп һәм күпләп яздыручылар да. Хәзер дә хезмәткәрләр 22 Новый Зай, 15 Зәйфуклары газетасына язылды. Язылу кампаниясе вакытында редактор үзе еш кына хезмәт урыннарына бара, хатташучылар белән авылларга чыга. Biz инде үзебезнең язылучыларыбызга, газета укучыларыбызга җиңел булсын өчен хезмәт коллективларына үзебез чыгабыз. Шулай ук авылларга почтальоннар белән йөреп, үй буенча кирип, газетабыз турында мәгълүматлар бирәбез, язылырга мөмкинлекләр турында аңлатабыз. Авыл хуҗалыгы, спорт, сәнгать темаларын яктыртучы район газетасында күп төрле язмалар укырга мөмкин. Артист халкына әлбәттә мәдәни тормыш якын. Үзем яшьтән алып укыйм, һәм шулай әлеге газетада инде эшләп тә алдым. Үзебезнең туган як, үзебезнең тырыш хезмәткәрләр, авыл хуҗалык хезмәткәрләре, мәдәният хезмәткәрләре, гомумән бөтен тармак хезмәткәрләренә башланган бөтен язмаларны әлеге газета битләреннән укырга була. Альбина Габидуллина район газеталарын үзе дә яратып укый, кечкенә балаларында да басма матбугатка карата хөрмәт тәрбияли. Район газетасын biz бик яратып укыйбыз. Гаиләбездә дә укыйбыз. Үзебезнең балаларыбызны күрәбез, үзебезне күрәбез, ул безгә бик ошый. Монда язылучылар булганда газетаны алдыручыларның артуына өмет, ышаныч юк түгел. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.